Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Фатиха сүрәсенең тәфсирен дәвам итәбез. Үткән дәрестә без сезнең белән Малик яумиддин дигән аятның тәфсирен тыңлаган идек. Кабат исегезгә төшереп узасым килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләнең намаз турында һәм намазда укыла торган Фатиха сүрәсе турында әйткән хәдисен кабат искә төшерәсем килә. Э, хәдисне имам Муслим китерә. Әбу Һурайрадан радияллаһу анһу Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтте ди. Касәмту салата бәйни вә бәйнә абди илә нисфәйн. Мин ди намазны бәндәм белән ике икебез арасында икегә бүлдем. Нисфуха ли вә нисфуха ли абди. Яртысы минем өчен, яртысы бәндәм өчен ди. Ягъни без шушы Фатиха сүрәсен укыйбыз, яртысын Аллаһ Тәгалә өчен һәм яртысын Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз һәм яртысы безнең өчен була. Әгәр дә Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин дип әйтсә бәндәм, шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, Хамидәни габди, мине бәндәм мактады. Әгәр дә бәндә Ар-Рахманир-Рахим дип әйтсә, Ул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, Бәндәм мине олылады. Өченче аятны укыса, Мәлики яумиддин дисә, кыямәт көненең хуҗасы дип әйтсә, ул вакытта Мәҗҗәдәни абди, мине бәндәм олылады дип әйтә ди. Һәм шуннан соң дүртенче аят. Менә бу бүгенге безнең бүгенче бүгенге дүртенче аятыбыз. Иң зур Коръәндәге э, Фатиха сүрәсендәге иң зур аят, бөтен Коръәннең Коръәнне үз эченә ала торган аят менә бу. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн дип әйткәннән соң Аллаһ Тәгалә шушы бәндәсенә Һәзә бәйни вә бәйнә габди вә ли габди мә сәәл. Бу минем бәндәм белән минем арада арада. Минем белән бәндәм арасындагы дога һәм минем бәндәмә, минем колыма аның сораганы булыр дип әйтә. Мәгънәсе, Дөреслектә, Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм Синнән генә ярдәм сорыйбыз, дигән сүз. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм Синнән генә ярдәм сорыйбыз. Намаз укыган вакытта Аллаһ Тәгаләгә шулай дип әйтәбез. Без телебез белән мөрәҗәгать итәбез Аллаһ Тәгаләгә, Эй Раббым, мин Синең каршыңда түбәнчелек белән Сиңа гыйбадәт кылам, һәм минем шушы гыйбадәтем намазда гына түгел, ә бәлки бөтен тормышым белән, бөтен эшләрем белән, сүзләрем белән Сиңа багышлана, дип әйткән булабыз. Бу Ияка нәгъбуду. Ияка нәгъбуду. Без Аллаһ Тәгаләгә сүз бирәбез. Нәгъбуду дигән сүз. Нәгъбуду дигән сүз гыйбадәт дигән сүздән алынган. Ә гыйбадәт ул, җәмәгать, коллык күрсәтү. Ягъни урысча раб була. Кешенең коллары бар. Ләкин ул кешенең коллары, җәмәгать, гаделсезлек күрәләр хуҗалары тарафыннан. Кыйналалар бик каты. Авыр эшләр дә эшлиләр. Ә без Аллаһ Тәгаләнең коллары, ирекле коллары. Бәндәләре, Аллаһ Тәгаләнең бәндәләре коллары, ул ирекле. Һәм Аллаһ Тәгалә безне рәнҗетми. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә көчебез җитмәгән эшне кушмый. Менә дөньяда әгәр дә нинди дә булса бер гамәлне кылабыз икән, ул эш, ул гыйбадәт. Безнең көчебез җитә торган эш. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә аны куша. Монарга дәлил. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла юкаллифуллаһу нәфсән илля вус'аһа". Аллаһ Тәгалә бәндәсенә ди, көче җитмәгән эшне кушмый. Әгәр дә безгә Аллаһ Тәгалә кушкан икән нәрсәне дә булса, көчебез җиткәнгә күрә һәм безгә кирәк булганга күрә, без, безнең өчен файдалы булганга күрә Аллаһ Тәгалә аны безгә кушкан. Шуның өчен, җәмәгать, без намазыбызда һәрбер рәкәгатендә Ияка нәгъбуду дип әйтәбез. Бу, җәмәгать, кайбер кешеләр аңлаганча, без сиңа намаз укыйбыз дигән сүз түгел. Без сиңа буйсынабыз дип әйтәбез без. Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн һәм синнән ярдәм сорыйбыз. Бусының, бусы турында соңрак. Без синең бөтен әйткән сүзеңә буйсынабыз. Синең әйткән сүзләрең минем өчен иң югарысы дигән сүз була. Мин синең ризалыгың өчен бөтен нәрсәгә әзер дигән сүз. Нәгъбуду. Гыйбадәт. Урысча әйткән вакытта җәмәгать поклонение. Поклонение ул Буйсыну дигән сүз. Татарча әйткән вакытта буйсыну. Ни өчен җәмәгать нәгъбуду дип әйтәбез? Буйсынабыз, гыйбадәт кылабыз дип әйтәбез. Ни сәбәп? Анда бит, мәсәлән, мин намаз укыган вакытта мин гыйбадәт кылам бит инде. Ләкин нәгъбуду, буйсынабыз, гыйбадәт кылабыз дип әйтәбез. Ни өчен? Ияка ә ияка әгъбуду, сиңа гына гыйбадәт кылам димибез. Ни өчен гомумиләштерәбез? Беренчедән, барлык мөэмин мөселманнар да, Аллаһка ышанучылар, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга тиешләр. Һәм икенчедән, нәгъбуду дип әйткән вакытта гомумиләштереп, мин шәхсән мин гыйбадәт кылам гына дип әйтмибез. Минем күзем дә, Колагым да, телем дә, кулларым да, аякларым да, ашказаны да, бөтен нәрсә сиңа гыйбадәт кыла, бөтенебез бергә гыйбадәт кылабыз дигән сүз. Без Аллаһ Тәгаләгә шулай мөрәҗәгать итәбез. Ияка нәгъбуду. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Ягъни, икенче төрле әйткән вакытта, без сиңа түбәнчелек күрсәтәбез. Әгәр дә синең бер сүзеңне ишетсәк, бер сүзеңне ишетсәк, без синең ул сүзеңә иярәбез. Итагать итәбез. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ва ма кана ли муъминин ва ла муъминатин Иза кадаллаһу әмран, Иза кадаллаһу ва расулуху әмран, әй якуна ләһумул хыйрату мин әмрихим, ди. Карагыз, җәмәгать, ничек гыйбадәт ничек булганлыгын Аллаһ Тәгалә аңлата. Бер генә мөэмин булган иргә дә, бер генә мөэминә булган хатын-кызга да, ди. Исебездә калдырыйк, җәмәгать. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә, ди, Аллаһ Тәгалә бер эш кушса, әмер итсә, шуны эшлә дип әйтсә, яки бу эшне эшләмә, бу харам дип әйтсә, ди, һәм аның пигамбәре, ди, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм, аның пигамбәре берәр эш кушса, яки берәр нәрсәдән тыйса, монардан тыелыгыз дип әйтсә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма кана ли муъминин ва ла муъминатин иза када Аллаһу амр иза када Аллаһу ва расулуһу амран ан якуна лахумул хияра". Ихтиярлары ди юк. Ихтиярлар юк. Әлбәттә, ихтиярыбыз бар. Эшли алабыз, эшләми ала, эшләми алабыз. Ләкин бу җәмәгать, бу безнең ихтиярыбыз, безнең зарарыбызга. Аллаһ Тәгалә әйтә, беркем белән дә киңәшеп, эшлим микән, эшләмим микән, ничегрәк булыр икән дип җыелышып, киңәшкә җыелышып, эшләргәме моны, юкмы дип әйтеп, уртага салып киңәшеп эшләргә түгел ди. Юк, ихтыяр юк. Ягъни туп-туры Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать э, э, итәбез Ияка нәгъбуду дип һәм Аллаһ Тәгаләнең Коръәндәге берәр әйткән сүзен ишеттек икән, без аны шунда ук үтәргә тиешле булабыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Бу сүзләргә дәлил. Иннәмә кәнә кауләл муъмининә изә дугу илаллаһи ва расулихи ән якулу сәми'нә ва ата'нә. Мөмин мөселманнарның сүзләре нинди? Менә ышанучы, Аллаһыга ышанучы кешенең сүзе нинди ди? Иннәмә, иннәмә, дөреслектә, чынлыкта, ди Аллаһ Тәгалә басым ясап әйтә. Муъмин мөселманнарның сүзе Әгәр дә Аллаһ Тәгалә һәм аның илчесе берәр нинди эш кушсалар, ди, Һәм алар Аллаһы Тәгалә янына чакырылсалар, Аллаһ кушканны үтәргә чакырылсалар, һәм пигамбәрнең кушканнарын үтәгез дип чакырылсалар, ди, мул мөэмин нәрсә, мөэминнәр нәрсә дип әйтәләр? Ән якулу сәми'нә вә атагънә. Менә моны, җәмәгать, исебездә калдырыйк бу сүзне. Ике сүз, ике сүз. Бу Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтергә куша торган сүз. Шулай әйтегез, ди. Кулу сәмигънә вә атана. Ишеттек, сәмигънә, ишеттек. Әһә, нәрсәне ишеттең? Һә, Коръәнне алабыз. Аллаһ Тәгалә нәрсә куша? Әйтик, менә Рамазан ае җитә. Рамазан аенда башлану белән саналмыш көннәрне 29 көн, 30 көн ураза тотыгыз, ди. Ихтыяр бармы? Татарга. Сәмигънә, ишеттек. Һәм нишлибез? Нәрсә дип әйтәбез? Вә ата'нә. Һәм буйсындык. Буйсынмаска хакыбыз юк. Ә монафиклар ничек дип әйтәләр, җәмәгать? Монафиклар әйтәләр, сәмигънә, ишеттек, алар да ишетә. Исерткеч харам. Исерткеч сату харам. Исерткечне саклау харам. Исерткечне сату, алу, бүләк итү, ташып йөрү, грузчик булу, мәсәлән, перевозчик булу, шәһәрдән алып кайту харам. Ишеттең? Монафиклар әйтәләр, Сәми'нә вә асайнә. Ишеттек һәм карыштык дип әйтәләр ди. Ишеттек һәм карыштык. Җәмәгать шундый кешеләр бар. Ияка нә'буду дип укыйлар. Намазга басалар. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһ иң бөек. Җәмәгать. Иң беренче намаз башланган вакытта Аллаһу әкбәр. Кем белә моның мәгънәсен? Яки белгән кешеләр уйланганнары бармы моның турында? Ияка нәгъбуду дигән сүзнең җәмәгать аңлатмасы Аллаһу әкбәр. Аллаһ Тәгалә иң бөек. Аллаһ Тәгалә минем нәфесемнән үземә караганда, хатыныма караганда, балаларыма караганда, әбиләремә, бабайларыма караганда Туганнарыма, күршеләремә, дусларыма, кардәшләремә караганда, бөтенесеннән дә Аллаһ Тәгалә бөегрәк дип әйтәбез. Аллаһу әкбәр. Аллаһ иң бөеге. Әй Раббым, ияка нәгъбуду. Синең сүзең сүз. Синең сүзең сүз. Синең сүзең иң югарыда. Минеке түгел. Хәзер нәфесең җәмәгать теләми. Нәрсәне дә булса, мәсәлән, белдең, Аллаһ Тәгалә кушкан, нәфесең теләми. Зәкят бирергә кушкан, мәсәлән, елга бер мәртәбә байларга кырыктан берен зәкят бирергә кушкан. Хәзер җәмәгать санап карыйсың да, бирәсе килми, нәфесең. Аллаһ Тәгалә кушкан бит. Ә, Аллаһ Тәгалә кушкан бит. Мин моны бирергә тиеш дип әйтеп, Аллаһның ризалыгы өчен дип садаканы, зәкятне бирсәң, җәмәгать, бу гыйбадәт була. Ягъни гыйбадәт ул нәфесеңне аяк астына салып таптарга тиеш дигән сүз. Теләмәсәң дә берәр нәрсәне эшләргә, авыррак булса да, авыр тоелса да, чөнки нәфес ул рәхәтлеккә өйрәнгән. Нәфесеңне буйсындырып, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәү гыйбадәт була. Икенче төрле әйткән вакытта, нәрсә ул гыйбадәт дигән сорауга, гыйбадәт ул Гыйбадәт ул Аллаһ Тәгалә риза була торган, әлбәттә, аның ризалыгы өчен эшләнә торган, Аллаһ Тәгалә риза булган сүзләрне, Аллаһ Тәгалә риза булган эшләрне Аллаһның ризалыгы өчен эшләвең гыйбадәт була. Тагы бер кат әйтәм, Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһ риза булган сүзләрне сөйләвең Аллаһ Тәгаләнең риза булган, кушкан эшләрен эшләвең гыйбадәт була. Яки Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарыннан тыелуың да гыйбадәт була, җәмәгать. Әгәр дә бер, мәсәлән, намаз укыды ди бер кеше, укый, Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин, Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн, Сиңа гына гыйбадәт кылабыз, Синнән генә ярдәм сорыйбыз, дип укыды да, Сиңа гыйбадәт кылабыз, Сиңа буйсынам, диде дә хәзер, буйсынабыз, диде дә, китте дустына туган көн үткәрергә. Анда аракы. Бу гыйбадәт буламы? Әле ул бая гына укыды, мин гыйбадәт кылам, дип. Намазны укыды да аракы э, кибетенә чыгып китте. Анда эшли аракы кибетендә. Бу гыйбадәтме? Бу гыйбадәт түгел. Чөнки җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган эшләрне эшләдең. Син хәзер намазны укып бетердең дә, Әссәламу алейкум ва рахматуллаһ, әссәламу алейкум ва рахматуллаһ. Эй Раббым, мин сиңа намазда гыйбадәт кылдым кылуын, ләкин намаздан соң мин сиңа гыйбадәт кылмыйм инде. Мин сиңа гыйбадәт кылмыйча торам, дип әйткән була. Әгәр дә җәмәгать бик актуальный әйбер, хатын-кызлар намазга басалар, озын күлмәкләрен кигән. Яулыкларын алдан бәйләгәннәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһ иң бөек. Фатиха сүрәсен укыды. Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз. Бөтен тормышым белән гыйбадәт кылам. Намазын укып бетерде. Көзге каршына басып, бизәнде, ясанды да, яулыкларын салып ыргытты да, кысып тора торган үтә күренмәле кием яки чалбарларын киеп киде дә, изүләре ачык, чәче ачык, куллары, кулбашлары ачык, Алла сакласын. Чыгып китте. Җәмәгать, бар шушындый хатын-кызлар, ничек алар намаз укыйлар икән? Җәмәгать намаз укымасыннар дигән сүз түгел. Намазлары сыйфатлы булсын иде дигән э, шушындый теләк. Ничек була ул, җәмәгать, Ияка нәгъбуду дип укыган, сиңа гыйбадәт кылам, синең кушканнарыңны үтим, син, мин сиңа биреләм, синең сүзең генә минем өчен беренче урында тора, Раббым, дип әйтте бит ул. Һәм чыкты да китте, җәмәгать. Гаурәт. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтергә куша? Аллаһ Тәгалә әйтә, Кул. Эй Мухаммед пәйгамбәрем саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу җәмәгать пәйгамбәребезгә генә әйтелгән сүз түгел. Бу бөтен мөмин мөселманнарга. Менә корбан чалган вакытта нинди дога кылыйм икән дип сорыйлар. Хәзрәт, нинди корбан чалганда нинди дога укыйм икән? Менә бу доганы язып бир әле. Инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин. Ән'ам сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә. Әйт, эй Мөхәммәд пәйгамбәрем саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Менә гыйбадәтнең нәрсә икәнлеген аңлата торган аят менә бу җәмәгать. Гыйбадәтнең нәрсә икәнлеген аңлата торган аят. Кул Аллаһ Тәгалә әйтә, әйт ди. Һәм шул әйткәнең белән гамәл кыл ди. Әйткәнең белән ди гомер ит ди. Әйткәнең белән ди гамәл кыл. Инна салати Дөреслектә минем намазларым дип әйт ди. Намазларым. Дөреслектә минем намазларым. Аннары нәрсә? Вә нусуки. Нусук нәрсә ул нусук? Җәмәгать, корбан чалу дип әйтеп була, дини йолаларны үтәү. Бөтен дини йолаларны үтәү. Дини йолаларны үтәвем. Бөтенесе керә шунда. Хаҗ, зәкят, корбан чалу һәм башкалар. Намазларым, җәмәгать намаздан башланды. Намаз диннең терәге, терәп тора торган әйбер. Намаз булмадымы, динең ишелде дә төште. Намазсыз җәмәгать бернинди дә дин булуы мөмкин түгел. Моны мин генә әйтмим. Намазсыз Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылмыйча, менә шушы Фатиха сүрәсен укып, намаз укымыйча бернинди дин юк. Вә нусуки. Өченче. Вә мәхьяя. Нәрсә ул мәхьяя, җәмәгать? Минем яшәвем. Минем яшәвем. Иртә белән йокыдан уяндың, битеңне сыпырып, дога кылдың, Әй Раббым, мине үлгәннән соң терелттең дип. Киредән йокларга яткынчыга хәтле без гыйбадәттә булырга тиешлебез. Ничек гыйбадәттә? Аллаһ ризалыгы өчен йөрергә, кайдыр барырга. Аллаһ ризалыгы өчен нәрсәдер булса сатып алырга, нәрсә дә булса бирергә, садака бирергә, аякларың белән Аллаһ риза булган урыннарга барырга, Аллаһ ризалыгына илтә торган әйберләргә карарга, тыңларга, сөйләргә, балаларыңны тәрбияләргә, гыйлем бирергә, менә гыйбадәт, менә сез җәмәгать гыйбадәт кыласыз хәзер. Менә сез карыйсыз, сез гыйбадәт, ләкин әлбәттә инде нинди, туктале, карап чыгыйм әле, нәрсә сөйли икән бу дип әйтеп кермәсәгез инде. Туктале, э, Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһ сүзләрен сөйли бит, э, тәфсирне тыңларга кирәк, э, гыйбадәт кылырга өйрәник әле дигән ниятләр булса, җәмәгать, бу гыйбадәт була. Менә сезнең гыйбадәт, бу җәмәгать минем гыйбадәт. Гыйбадәт кылган вакытта, ләкин Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиешле. Минем дә күңелемне Аллаһ Тәгалә карап тора, сезнекен дә карап тора. Нинди ният белән сөйли, ансын да Аллаһ Тәгалә тикшерә. Вә мәхьяя минем яшәвем, дөньядагы яшәвем. Карагыз, җәмәгать, минем намаз эчендәге 5 минут, 10 минут вакытым гыйбадәт дип әйтми. Бөтен әйбер гыйбадәт. Бөтен урамга чыгып китүең, андагы сөйләшүең, кешеләрне күрдең дә начарлыктан тыйдың, берсе тәмәке тарта, тәмәкен э, тартуның харам икәнлеген аңлаттың, бу гыйбадәт. Берсе аракы эчәргә бара яки аракы сата, тыйдың, бу гыйбадәт. Тыюың гыйбадәт, җәмәгать. Ияка нәгъбуду, минем яшәвем. Берсе шәригатьчә киенмәгән, анарга да нәсихәт кылдым. Җәмәгать интернет аша да нәсихәт кылырга кирәк. Күрдең, ялгыш кына күрдең, сеңлем, апам, абыем, анда кардәш, матур гына. Бу бит харам. Әйе, бу харам. Монардан тыел. Тыел дип әйтүең, гыйбадәт, җәмәгать. Вә мәхьяя вә мәмати лилләһи раббил галәмин һәм минем үлемем дә Аллаһ өчен. Нинди Аллаһ? Лилләһи раббил галәмин. Нинди Аллаһ? Галәмнәрнең Раббысы. Аллаһ Тәгалә үзен галәмнәрнең Раббысы ди. Фатиха сүрәсенең беренче аяты. Әлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Галәмнәрне тәрбияләп тора торган Аллаһ Тәгалә өчен яшим дип әйт. Яңадан намазларым, дини йолаларны үтәвем, минем яшәвем бөтенесе дә Аллаһ ризалыгы өчен. Яулыгын салып ыргытып, прическалар ясатып, иреннәрен буяп, изүләрен ачып, биек табанлы туфлилар киеп, чалбарлар киеп, аның белән шак-шок, шак-шок китереп басып, ирләрне үзләренә каратып, тәмле исле майларын сибеп, менә бу санап киткән әйберләр бөтенесе дә ире өчен генә эшләнергә тиешле әйберләр, хатын-кызның ире өчен генә. Иллә мәгәр ире өчен генә, җәмәгать. Ләкин юк, ире өчен түгел ул. Ул башкалар өчен. Һәм аннан сорыйсың, ник алай эшлисең? Юк, ул үзем өчен ди. Ялган, җәмәгать, ялган. Берничек тә үзең өчен түгел. Бу башкалар өчен. Бу харам. Бу кешегә бит, бу хатын-кызга ләгънәт. Ислемайлар сибеп, урамга чыгып, бизәнеп ясанып, курчак шикелле. Ләкин беләм, бар шушындый хатын-кызлар. Намаз укыйлар, җәмәгать алар, намаз укыйлар. Ләкин мин аңлый алмыйм шушыларны. Әлбәттә, аңлап була, ихласлык дигән әйбер юк. Шуңа күрә җәмәгать әйтәсем килә, Фатиха сүрәсендәге баштан беренче аятькә әйләнеп кайтам. Әлхәмдүлилләһи роббил галәмин. Галәмнәрне, бөтен галәм, җеннәр галәме, хайваннар галәме, кешеләр галәме, кош-кортлар галәме, бөтенесе. Без белгән һәм белмәгәннәр Без белгәннәрне дә Аллаһ Тәгалә төзи, белмәгәннәрне дә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин галәмнәрнең Раббысы ди, бөтенесен тәрбияләп торам ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ясәлүһу ман фис самавати вал арди кулла яумин хуа фи шән, фәби әйи алаи раббикума тукәззибан. Анардан бөтенесе җеннәр дә, кешеләр дә, фәрештәләр дә, бөтенесе сорыйлар ди. Кош-кортлар да сорыйлар, хаҗәтләрен бөтенесе сорап тора Аллаһ Тәгаләдән. Ул һәр көнне эштә, ди Аллаһ Тәгалә, һәр көнне эштә. Галәмнәрне тәрбияләп тора. Шу, нәрсә эшләгәнгә? Ул безне ярата. Һәм без аны яратабыз. Җәмәгать галимнәр әйтәләр, шуның өчен беренче аять бу мәхәббәт. Җәмәгать теркәп язып куегыз. Бу мәхәббәт. Аллаһ Тәгаләне яратырга тиешлебез беренче аять белән. Икенче аятькә кереп. Ар-Рахманир-Рахим, рәхимле һәм шәфкатьле. Кемнән өмет итәбез, җәмәгать? Рәхимледән, шәфкатьледән. Гөнаһларым күп димә. Мин инде әллә нинди гөнаһлар эшләдем, миңа кичерелү юк, мин Аллаһ Тәгалә гафу итми. Барыбер дип әйтеп, төшенкелеккә бирелмә. Ник? Чөнки Аллаһ Тәгалә Ар-Рахманир-Рахим. Рәхимле, шәфкатьле. Нинди аять бу? Бу өмет аяте. Бу өмет аяте. Мәхәббәт, Аллаһны ярату, гыйбадәт. Ар-Рахманир-Рахим, өмет итү Аллаһ Тәгаләдән, рәхимле һәм шәфкатьле булган Аллаһдан өмет итү бу гыйбадәт. Өмет итәсең Аллаһ Тәгаләдән. Кемнән өмет итәсең? Аллаһ Тәгаләдән өмет итәсең. Кемнән өмет итик? Рәхимле, шәфкатьле булган Аллаһдан өмет итмичә. Бу гыйбадәт, өмет, гыйбадәт. Эчке гыйбадәт бу күренми торган. Гыйбадәт икегә бүленә. Берсе тышкы яктан, икенчесе күренми торган. Аны Аллаһ Тәгалә үзе генә күрә. Намаз уку тышкы гыйбадәт, хаҗ тышкы гыйбадәт, садака бирү тышкы гыйбадәт һәм башкалар. Күренеп тора. Эчке гыйбадәтләр, мәхәббәт, Аллаһ Тәгаләне ярату. Җәмәгать, ә яраткан кешебез өчен нәрсә эшлибез? Яратканыбыз өчен. Бөтен нәрсәгә әзер. Төнлә уятып, шалтыратса, миңа шулай бер кирәк иде, менә шундый йомышым төште дисә, йокыңны да калдырып, тиз генә киенеп чабасың. Ягъни яраткан кешең. Төн йокыларыңны да калдырырга мөмкинсең. Малыңны да кызганмыйсың, бер нәрсә дә кирәкми. Шушы яраткан өчен. Аллаһны ярату беренче урында, ә ул әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Икенче аят булды өмет. Аллаһ Тәгаләдән өметләнәсең. Мәлики яумиддин нәрсә ул? Кыямәт көннең хуҗасы. Без аның турында уздык. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең хәтта иң якын булган пәйгамбәрләре, Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрләре куркып дер калтырап торалар, сүз әйтергә куркып. Өченчесе курку, җәмәгать. Курку. Бу аять курку. Һәм менә Ияка нәгъбуду дип укыган вакытларыбызда без Аллаһы Тәгаләне яратып әйтәбез, сиңа гыйбадәт кылабыз дип. Ияка нәгъбуду дип әйткән вакытыбызда синнән өметләнәбез дип әйтәбез. Мәлики яумиддин дигән вакытыбызда синнән куркабыз дип әйтәбез. Ничек җәмәгать Ияка нәгъбуду дип укыган вакытта синнән куркабыз дип укыган кеше ничек итеп урамга ярым ялангач чыгып китәргә мөмкин? Бу мөмкин түгел, җәмәгать. Мөмкин түгел. Әлбәттә, иман зәгыйф. Бәлки шушы ларны тыңлаганнан соң, иншалла, Аллаһ Тәгалә э, насыйп итәр куәтле иман э, иманнарны куәтләргә Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Чөнки бу җәмәгать безнең яшәешебез, безнең тормышыбыз бөтенесе Аллаһ Тәгаләгә багышланган булырга тиешле. Һәм җәмәгать шушы Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн синнән генә ярдәм сорыйбыз, сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз дип әйтәбез инде адәм баласы намаз укыган вакытында. Бу җәмәгать бу аятны укыган вакытта әйтергә кирәк. Адәм балалары дүрткә бүленә бу очракта, дүрткә. Беренчесе, Беренче төркеме Ияка нәгъбуду ди. Әлбәттә, ул Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн дип икесен дә әйтә. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз дип. Бу кайбер кешеләр, беренче төркем, беренчесен генә үтиләр. Гыйбадәт кылалар, ләкин ярдәм сорамыйлар. Икенче төркем, ярдәмне сорыйлар, гел Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйлар, ләкин гыйбадәт кылмыйлар. Өченче төркем, Икесен дә эшлиләр. Гыйбадәт тә кылалар, ярдәм дә сорыйлар Аллаһ Тәгаләдән. Һәм дүртенче төркем, дүртенче төркем бар. Болары берсен дә эшләми. Ни гыйбадәт юк, ни ярдәм сорау юк. Аллаһдан ярдәм сорамыйлар. Әнә хуҗалар тавына баралар да, кайда әле ул Биләрдәме? Э, анда баралар да җәмәгать, әнә безнең теләкләребез шушында үтәлә дип әйтеп, шушыннан изге су дип әйтеп, суап кайталар шушыннан, агачка чүпрәк-чапрак бәйләп, гөнаһларыбызны калдырабыз, теләкләребез үтәлә дип, агачтан ярдәм сорап кайталар. Һәм изгеләрдән ярдәм сорап кайталар. Анда барып тавыктыр, каздыр, э, сарыктыр, шушыларны чалып кайталар да, менә безнең теләкләребез үтәлде дип әйтеп, ярдәм сорыйлар шушы изгеләрдән. Менә алар изгеләр, менә алар анда барсаң теләкләрең үтәлә дип әйтәләр. Гыйбадәт юк. Гыйбадәт кемнәргә? Ташларга, агачларга, мәетләргә гыйбадәт. Бу җәмәгать әллә кая түгел, әллә кая барырга түгел, безнең җәмәгать татарлар шушылай Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылмыйлар һәм Аллаһдан ярдәм дә сорамыйлар. Ягъни яңадан дүрт төрлегә бүленә. Беренче төркеме гыйбадәт кылабыз дип әйтәләр, гыйбадәт кылалар, ләкин ярдәм сорамыйлар Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгаләдән сорамыйлар. Икенче төркеме ярдәмне сорыйлар Аллаһ Тәгаләдән. Гел Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар, "Эй Раббым, моны бир, моны э, моны эшләргә ярдәм бир, моның очына чыгарга ярдәм бир" дип, ләкин гыйбадәт кылмыйлар. Намаз да юк, ураза да юк, күңелең чиста дип йөри ул. Минем күңелем чиста ди. Ничек чистадыр аның күңеле, җәмәгать? Ничек юмагач, ничек чиста булсын ул? Менә юмыйча гына киемеңне ничек иттереп э, чиста дип әйтә аласың син? Гыйбадәт бит ул чистарта торган әйбер. Гыйбадәтсез ничек чистартып була? Өченче төркем гыйбадәт тә кыла, Аллаһыдан сорый. Бу җәмәгать камил иманлы кеше була. Гыйбадәтне Аллаһ ризалыгы өчен, бөтен тормышы белән Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла, анардан ярдәм сорый. Һәм дүртенчесе, дүртенче төркеме бар, дүртенче төркеме. Ансы гыйбадәт тә кылмый, ярдәм дә сорамый Аллаһ Тәгаләдән. Җәмәгать, хәдис э, кудси дигән хәдис бар, Аллаһ Тәгалә әйткән сүз. Бу пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен безгә җиткерә. Ул Коръән сүзе түгел, ләкин хадис кудси. Бу хадис сахих, җәмәгать. Нәрсә эшләргә тиешле без, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорап, ул безнең теләкләребезне үтәсен өчен, безнең теләкләребезнегә җавап бирсен өчен, догаларыбызга җавап бирсен өчен. Аллаһ Тәгаләгә якынаерга. Аллаһ Тәгалә әйтә: Мин ди бәндәмә ди, адәм баласына бәндәмә үзем фарыз кылган гыйбадәтләрдән дә хәерлерәк булган гыйбадәтләрдән кала, шушы фарызлардан кала, бүтән әйберләр белән ди якынаймыйм ди. Иң якын, иң сөекле булган әйберләр Аллаһ Тәгалә өчен, бәндәсенә фарыз булган гамәлләр, Аллаһ Тәгалә синең өстеңә йөкләгән гамәлләр. Фарыз. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, бәндәм ди, шушы фарызларны үтәгәннән соң, миңа ди, якынаюдан туктамады ди, нәфел гыйбадәтләре белән, нәфел. Бу өстәмә гыйбадәтләр. Мәсәлән, фарызны укыдың, сөннәт намазын укыйсың, витрны укыйсың, төнге намазлар укыйсың. Рамазан аендагы ураза белән генә чикләнмисең, дүшәмбе, пәнҗешәмбе көннәрендә ураза тотасың, аннары соң айның уртасында өч көн ураза тотасың, мәсәлән. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә якынаясың шушы нәфел гыйбадәтләр белән, дополнительный дигән сүз. Бу нәрсә? Гыйбадәт. Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт. Һәм әгәр дә без шушы гыйбадәтләрне үтәсәк хәзер, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәсәк, аның тыйганнарыннан тыелсак, нәрсә ди Аллаһ Тәгалә әйтә шушы хәдиснең ахырында? Мин аны ярата башлыйм, ди. Мин аны ярата башлыйм, ди. Хәтта ухиббәһу. Хәтта мин аны ярата башлагынчыга хәтле, ди, нәфел гыйбадәтләрне ул, ди, үти, ди. Нәфел дип атала. Өстәмә гыйбадәтләр. Шушы нәфел гыйбадәтләрне үтәгәннән соң Аллаһ Тәгалә әйтә, ди, мин аны ярата башлыйм, ди. Җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең ярата башлавыннан да сөенечлерәк әйбер юк бит инде ул дөньяда. Ва иза әхбәбтуху, әгәр мин аны яратсам, ди аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр мин аны яратсам, Кунту сәмгаху аллази ясмәгу бихи. Мин аның ди ишетә торган колагы булырмын ди. Ягъни ул ишетә торган колагы, ягъни ул хәзер Аллаһ Тәгалә риза була торган, тыңласа, Аллаһ Тәгалә риза була торган сүзләрне генә тыңлый ала. Мәсәлән, әгәр берәр кешенең гайбәтен сөйли башласалар, анарга ул чирк, аны ул чиркандыра, ул аны тыңлый алмый һәм китеп бара. Мин аның ди ишетә торган колагы булырмын ди. Аллаһ Тәгалә як Аллаһ Тәгалә шуның хәтле каты якыная ул бәндәсенә. Ва басараху аллази ябсуру бихи. Мин аның күрә торган күзе булырмын ди. Мин аның ди Вә ядәһу алләти ябтишу биһа. Һәм мин аның, ди, ике кулы булырмын, ди, шушы тота торган ике кулы булырмын, ди. Ягъни шушы куллар белән Аллаһ ризалыгын Аллаһ ризалыгына илтә торган әйберләрне генә эшләр. Һәм мин аның, ди, йөри торган ике аягы булырмын, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә шуның кадәр безгә якыная, Аллаһ Тәгалә безне ярата һәм шушы гыйбадәтләр аркасында безне Аллаһ Тәгалә яратып, безнең бөтен тәнебезне үзенең ризалыгына илтә торган гамәлләрне генә кылдыра башлый аннарысы. Менә бу аның билгесе. Әгәр дә без, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләне яратканыбызны, яратмаганыбызны, яки Аллаһ Тәгалә безне яратканын яки яратмаганын беләсебез килсә, шуны карыйк. Әгәр дә без күзләребез белән харамга, ярамаган нәрсәләргә карарга кызыгабыз һәм шушыны җиңә алмыйбыз икән, һәм Аллаһ Тәгаләнең сүзен искә төшереп, анардан тыела алмыйбыз икән, ул вакытта Аллаһ Тәгалә әле безне яратмый. Әгәр дә без җәмәгать Коръән укыганны тыңлауга караганда музыканы тыңларга күбрәк ашкынабыз икән, күңелебез ятып тора музыкага. Бу җәмәгать нәрсә? Аллаһ Тәгалә безне яратмый дигән сүз, чөнки без Коръән укыганны тыңлаган, тыңларга яратмыйбыз. Аякларыбыз һәм кулларыбыз. Шушы кулларыбыз белән Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына илтә торган нинди гамәлләр эшли алабыз? Мәчеткә йөри алабызмы? Әгәр дә, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә сине ярата икән, синең аякларың мәчеткә барырга атлыгып торырга тиеш. Кулың садака бирергә, изгелекләр эшләргә, кешегә ярдәм кулы сузырга ашкынып торырга тиеш. Менә бу, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең яратуының билгесе. Һәм менә без шуңа күрә укыйбыз, Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн. Җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең хакы өчен дип сорау, әлбәттә, бик зур. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә телибез икән, намазсыз булмый. Намаз Фатиха сүрәсеннән башка булмый. Фатиха сүрәсе Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн дигән сүздән аяттән башка булмый. Галимнәр әйтәләр. Элеккеге галимнәр әйткәннәр. Аллаһ Тәгалә барлыгы 104 китап иңдергән, 104. 104-тән 4-кә калдырган. Алар Тәүрат, Инҗил, Зәбур, Коръән ахыргысы. Дүрт. Дүртне берләштергән бер белән нәрсә? Ул Коръән. Ул Коръән. Коръәнне берләштергән Фатиха сүрәсе белән. Фатиха сүрәсе белән. Ә Фатиха сүрәсеннән иң кыйбатлы, иң дәрәҗәле Аятны алган ул Ияка нәгъбуду ва ияка нәстәгыйн. Сиңа гына гыйбадәт кылабыз һәм синнән генә ярдәм сорыйбыз. Җәмәгать шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә: "Ва ма умиру илля лиягъбудуллаһа мухлисина лахуддин" Бәйинә сүрәсендә. Бер нәрсәгә дә алар әмер ителмәделәр ул кешеләр. Бер нәрсә дә мин аларга кушмадым, ди, иллә мәгәр әмер иттем, куштым, әмер иттем, нәрсәгә миңа гыйбадәт кылырга, ди. Бая әйткәнчә, бөтенесен үз эченә алып, миңа гыйбадәт кылырга куштым, ди. Һәм ничек гыйбадәт кылырга? Мухлисина ләһүддин. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен генә. Чөнки кайбер кеше динне тоткан вакытта, гыйбадәт кылган вакытында Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Гыйбадәт кыла шикләнеп кенә ди. Кайбер кеше гыйбадәт кыла башлый. Туктале, намаз укып карыйм, ничек икән? Фәкыйрь була. Намазга баса, боеп китә. Карале, нинди яхшы дин икән дип уйлый. Аллаһ Тәгаләнең сынавы бит бу. Аллаһ Тәгалә дә бит әйтмәгән, миңа гыйбадәт кылсагыз баеп китәрсез дип. Чирле булсагыз терелерсез димәгән. Аллаһ Тәгалә моның турында җәмәгать укып карагыз, Хаҗ сүрәсенең 11 аятен. Ва минән наси мә ягъбудуллаһа галя харф. Кайбер кешеләр ди Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылалар шикләнеп ди, яки җәмәгать кырыйда, кырыйда, тауның кырыенда яки берәр обрыв кырыенда шикелле тотынып кына тора. Җил катырак исе авып китә торган. Җәмәгать, дөньядагы сынауларга түзә алмыйча, кайбер кеше динне ташлый авыр вакытта. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ва ин асабаху хайрун итмаэнна бихи, әгәр дә ул кешегә яхшы тормышны бирсәм, ди, ул тынычланып китә, ди, рәхәтләнеп китә, ди, и яхшы дин икән бу, дип әйтеп, ди. Ярый, намазга бастым әле, дип. Ва ин асабатху фитнәтун инкалаба галя вәҗһи, әгәр дә анарга, ди, килсә, ди, авырлык, ди, сынау, ул вакытта, ди, кире диннән чыгып китә, ди. Ул вакыт, пәйгамбәребез вакытында шундый кешеләр булган, бәдәви гарәпләр, бедуиннар, килгәннәр, ислам динен кабул иткәннәр. Ислам динен кабул итеп кайтканнан соң, хатын, хатыны балалар тапса, бигрәк тә ир балалар тапса, терлекләре үрчесә, үрчеп китсә, ул елны бик каты яхшылап яңгырлар яуса, уңдырышлы еллар булса, җәмәгать, алар әйтә торган булганнар, карале, нинди яхшы дин бу дип. Ләкин әгәр дә хатыннары бала тапмасалар, терлекләре үрчемәсә, корылык булса, чирләсәләр, бу диннең бер файдасы да булмады дип әйтә, әйтә торган булганнар. Бу җәмәгать гыйбадәтме? Аллаһ Тәгалә сыный, җәмәгать. Мондый гыйбадәттән дә сакланырга кирәк, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә сынауларны җибәрермен ди. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә җәмәгать һәрбарчаларыбызга да хәерле, файдалы гомерләр насыйп итсә иде. Шушында вакытыбыз инде кыска, намаз да вакыт, намазга вакыт җитте. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызга да шушы аятләрнең мәгънәләрен аңлап укып, чын мәгънәсендә Аллаһ Тәгаләнең үзенә генә гыйбадәт кылып яшәүләрне насыйп насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Субханак Аллаһумма ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля ант, нәстәгъфирука ва натубу иләйк.